MTV. Салют, дуслар! Минем исемем Назлыгыр Сынгатова, сіз музыкаль қойма хит парадын қарайсыз. Шоу-бизнес нәрсә белән яши. Мирзаяновлар 12 литрлап җиләк җыя. Иркә эштә торып клип төшерә, ә Тимербаев та кунаклар. Булар һәм башка яңалыклар турында алдагы минутларда. Экраннар каршына якынрак килеп утырыгыз, башлыйбыз. Иң элек премьера белән танышып үтик әле. Бу атнада хит парадка Айдар Тимербаев килеп кушылды. Айдар кайчан соңгы мәртәбә Казанда булганын да хәтерләми. Күптәннән инде авылда икән. Мин көн сайын балыкка йөрим, бу яраткан хоббием әйләнде. Яңа җырлар язам һәм шулай ук әле иҗатташ дусларымны кунакка чакырдым. Рифат Зарипов, Илсия Бәдретдинова, Вадим Захаров һәм тагын берничә җырчы кайтты. Сагынышкан идек, туйганчы сөйләштек, бергәләшеп шашлык, уха пешердек. Бәйрәм итеп икенче көнне генә бик канәгать булып киттеләр ди Айдар Тимербаев. Айдар, экраннарда, әйдәгез карыйк. Нишләргә дә белмим, үпкәләп тә йөрим. Әле сиңа, әле үземә. Нигә яшьлек язы күрештереп калды икебезне бары бер генә. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Бер күрештек бары, ләкин истә калды. Күз алдымнан китми карашың. Эх, нигә без нигә уйламаган бердә йөрәкләрнең ярсып янасың. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Кайларда син бүген күрен, әле күрен булыр иде, бәлки аңлашып. Оныттырылып түгел, әле дә бит күңел, синең янда йөри адашып. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Кайтарасым килә яныма.
Популяр җырчы Иркә 14нче урында. Иркә баш аягы белән иҗатта. Яңа сезонга җырлар, концерт программасы яза, графикларда төзи башлаган икән. Әмма бер яңалыгы сезгә бик яхшы билгеле. Җырчының клибы чыкты. Иркә ул көнне иртәнге сәгать 3тә торып бизәнгән, 8 чакрымга якын бик үкчәләрдә йөргән. Төн уртасында гына зур канәгатьлек хисе белән өйгә кайтып ауган икән. Әзер клипны әле күрергә өлгерербез, ә хәзер Кура җиләк исемле җыры белән Иркә сезнең экраннарда. Эфирна автор башкаручы Фирүзә дәвам итә. Ул бүген 13нче урында. Фирүзәнең көннәре бик тә продуктив уза икән. Менә әле күптән түгел генә авылга кайтып көтү килгән. Хәзер көтү ул бәләкәй чактагы кебек уңайсыз түгел. Кем машинада, кем матай белән чыга. Ә менә без бәләкәй вакытта яңгыр яуганда яшеренер өчен урын эзлидек. Кибән яшүмәләне чыгып ишенә кереп утыра идек. Ә хәзер инде көтү көткәннән соң бик тә рәхәт булды. Шашлык та пешердек ди Фирүзә. Сүз уңайыннан алдагы җырны да ул туган якларына, әти-әниләренә багышлый. Рәхим итеп тыңлагыз.
Egizlikdə, məhəbbətdə üstürdə alar bizni. Tik gözləri üçün tügəl bizning üçün yaşadı. Bizning üçün yaşadı. Dünya zorlarını unutup tuğan yoxdan eylənik. Ғазизәткәй һәмән кәйгә қадір хөрмәт күрсәтик. Dünya zorlarını unutup tuğan yoxdan eylənik. Ғазизәткәй һәмән кәйгә қадір хөрмәт күрсәтик. Dünya zorlarını unutup tuğan yoxdan eylənik. Ғазизәткәй һәмән кәйгә қадір хөрмәт күрсәтик. Dünya zorlarını unutup tuğan yoxdan eylənik. Ғазизәткәй һәмән кәйгә қадір хөрмәт күрсәтик. Корали, безнең Фирүзә түгелмесең бу? Кайда ял итеп йөри инде бу? Бөтен бакчаны чүп басты, ә ул ял итеп йөри. Бәрәңгесе белән итеп бетсә, кайтарады. Он екінші орында сүйкімлі жүрші Сүмбіл Билалова. Бір деген хужабике инде өзі. Бақшада эшләргә ярата, чисталык дейп тора, аш-су дигәндә дә сынатмый. Бу көннәрдә дә Сүмбіл нәкъ шул йорт эшләре белән йөргән. Аланда берничә литр җир җиләге җыйган икән. Сүмбіл җиләгенең нәкъ шул төрен ярата. Җыелган витаминнарны Сүмбіл яхшылап чистарткан, кыш көненә кайнатмалар да ясап куйган. Әфәрин, Сүмбіл Билалова сезнең экраннарда бәхетемә диеп җырлый. Seni күргәч гүя канатланып алып очты мине уйларым. Иңнәремә назлар сарылганда бәхетемә дип уйладым. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең барлык канатларын саклый әле сөйүп алтыным. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең барлык канатларын саклый әле сөйүп алтыным. Куллар кулда, күзләр күздә булды. Мин яратып сине туймадым. Сөю тәмен тойган мизгелемдә бәхетемә дип уйладым. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең барлык канатларын саклый әле сөйүп алтыным. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең барлык канатларын саклый әле сөйүп алтыным. Сөяр өчен
Артылган җанның шитлекләрен ачтым, тыймадым. Язмышымны сиңа тапшырдым да, бәхетемә диеп уйладым. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Пар йөрәкнең парлы канатларын саклый әле сөйүп алтыным. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Пар йөрәкнең парлы канатларын саклый әле сөйүп алтыным. Пар йөрәкнең парлы канатларын саклый әле сөйүп алтыным. Саклый әле сөйүп алтыным. Саклый әле сөйүп алтыным. Алга таба дәвам итәбез. Музыкаль каймакның 11-нче урынында Әлфия Шәрипова. Әлфия фатирында ремонт башлап җибәргән. Аш һәм йокы бүлмәсен яңартырга теләй икән. Моңа өстәп башкаручы актив тормыш алып бара, һәр иртәне йөгерү я йогадан башлый. Ә инде шөгыльләнеп алгач сельдерейлы, витаминлы сок эчә икән. Шул рәвешле көне буена җитәрлек энергия алам. Кәеф һәм физик формада югарыда була ди. Әлфия Шәрипова, карыйбыз.
Хит парадының унлығына да келіп жеттік. Біріде Арсен Камакаев. Концертлар юқ, шаралар юқ. Арсен да табиғат қыртына әйленіп біткен. Ойласы білән урманға экскурсия ештірған, құяш көтерілгенші жилек жиғанлар, әйінданлар сың милік бейләгенлер. Иде тағын бір іш, уллары білән бұршақ, қорлыған, Виктория жиғанлар. Тұрмыш итәші қойнатып, қышқа ябып тұрған. Иде іш гірлі. Бұ вақытта ортық құллар қымашау итмей. Әр вақыт бұлышырға тырышам дейжірші. Арсен Камакаев сіздің эфиріңізді ғойласы білән түшкен клипні тәқдим ете. Bir күрүдә сиңа гашык булдым, bir күрүдә сине яраттым. Матурлыгың гүзәл йөзең белән, син бит иркәм үзеңә караттым. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Құдай берген түрлі сынауларны иңгә-иңне қойып үттік біз. Йөрәкләрдә булған мәхәббәтне уртак булган бәхет иттек біз. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Хит парадының бірден-бір блондинкасы Айлин. Ол бүгін 9-ші орында. Айлиннің үйінде ремонт бару турында сөйлеген едік. Жүрші өзі дизайнер ролін башқара. Әміне буш вақытында бақшада мәшкеле екен. Бұйыл шие көп болды. Оларны жиып қышқа варен ясадық. Қура, қойын жилегі Викториядан да қойнатмалар әзірленді. Яңалықларға келгенде жыр яздырып ерінді Айлин. Айлиннің соңғы яңалықларын сөйледік. Әйдәгіз клибына күшік.
шағында сүю шағында еркелеп жанқайын икесін һәм мен ұнатырбыз дөньяларны бір қая сені жібермейм ашықтырмайық уақытларны жанқайын икесін һәм мен ұнатырбыз дөньяларны бір қая сені жібермейм ашықтырмайық уақытларны жанқайын икесін һәм мен ұнатырбыз дөньяларны бір қая сені жібермейм ашықтырмайық уақытларны жанқайын икесін һәм мен ұнатырбыз дөньяларны бір қая сені жібермейм ашықтырмайық уақытларны Әйдәгез дуслашыйк. Виртуаль киңлекләрдә табышыйк әле. Тыйм ТВ-га, ВКонтакте, Инстаграм һәм Ютубта кушылыгыз. Биредә сез иң соңгы яңалыкларны таба аласыз. Тапшыруларның архивлары, концертлар һәм яраткан клиплар. Һәр вакыт шоу-бизнесның эпицентрында булыгыз. Ә хит-парад алга таба дәвам итә. 8-нче урында Рафис Калимуллин. Yazıları yaz beni, sensiz tağın arı tağ beni. Yanaşımda seni bulmazsan köngül tolu zar beni. Tağlarımı da sen minim, yazlarımı da seni minim. Məhəbbətim illərini də, nazlarımı da seni minim. Tağlarımı da sen minim, yazlarımı da seni minim. Məhəbbətim illərini də, nazlarımı da seni minim. Kışı, irteleri de tan kışı. Mine köklerge kötergen ışın suyum iken şoşı. Tanlarımı da sen minim, yazlarımı da seni minim. Məhəbbətim illərini də, nazlarımı da seni minim. Tanlarımı da sen minim, yazlarımı da seni minim. Məhəbbətim illərini də, nazlarımı da seni minim. Nazlarımı da seni minim, tanlarımı da sen minim. Yazlarımı da seni minim, məhəbbətim illərini də, nazlarımı da seni minim.
Дуслар, бу хит парадны җырчылар һәм җиләкләр дип атыйсы калган. Күпчелеге җиләк җыя, әллә шыпырт кына сатып та яталар инде. Менә матур гаилә Мирзаяновларга килсәк, алар да искәрмәт түгел. Төнге сәгать 2дә банкеттан кайтканнар һәм иртәнге сәгать 5дә җиләккә чыгып киткәннәр. 12 литр чиләкне тутырып та кайтканнар икән. Маллар, җиләк җимеш эшләргә генә өлгер. Казанга киткәнче җыештырып, җыеп, тутырып, кайнатып, катырып куясы иде ди Зөлфирә. Алмаз белән Зөлфирә хит парадны дәвам итәләр. Очар канатым дип җырлыйлар. Күз салыйк. Очрадыңда юлларымда, келсең хәзер уйларымда, асла күрмәсәм дә юксына. Құдайыңнан бүләк етерсин, миңа шундый кирәк битсин, синнән башка тормыш юксына. Тотынышып, кулыны кулга, бәйлегәле уйны уйга, син дип кенә мин җанатта. Чәчләрне чәчләргә бәйлә, сүнмәслеге булсын мәкадәр, син бит минем ылышарым канатым. Бар канатым итеп тоям, күзләреңә карап туймам, сиңа бәхтне назлап дәшәрмен. Барлы язны шүәлгә итәм, тойып яшәрсең сине иркәм, Тик син диеп янып яшәрмен. Тотынышып, кулыны кулга, бәйлегәле уйны уйга, син дип кенә мин җанатта. Чәчләрне чәчләргә бәйлә, сүнмәслеге булсын мәкадәр, син бит минем ошарым канатым. Күзләреңә йом әле. Минем сиңа күп тулы йолдызлар бүләк итәсем килә. Әзерме? 1, 2, 3, әйдә! Яшигәле ярты бергә, җитик гомер көзебезгә, бара кошлар кирдек барлашып. Жылытырмын назларымда, бүләк итеп язларына, сине генә сөеп яратып. Тотынышып, кулыны кулга, бәйлегәле уйны уйга, син дип кенә мин җанатта. Чәчләрне чәчләргә бәйлә, сүнмәслеге булсын мәкадәр, син бит минем ошарым канатым. Зур рәхмәт йолдызларыгыз өчен. Туган телдә бик күп хисне җөмләгә төреп була. Әйтергә теләгәнне әйтеп бетереп була. Туган телдә тик бер хисне җөмләгә төреп булмый. Аны ничек яратканны әйтеп бетереп булмый. Тотынышып, кулыны кулга, бәйлегәле уйны уйга, син дип кенә мин җанатта. Чәчләрне чәчләргә бәйлә,
Мәскәү кызы Динара Рәхимовның да яңалыклары җитәрлек. Кыз кинематография ягына күз сала башлаган. Үзе мини-фильм төшергән. Сәхнә арты, клиплар төшерү процессы, рольгә керү, концертлар, интервьюлар булар барысы да булачак дип ышандыра. Без Динарны яңа амплуада көтәбез, әлегә клибын карыйбыз. Динара Рәхимова серләремне җилләргә сөйлим дип хисләнә. Яшереп мин тотам, күзләреңә кара, өметемне сакла, син аңларсың уйлыйм, мәхәббәттә яшим, серләремне җилләргә сөйлим. Бәлки яныңнан алар, узарлар дип уйлыйм, елмаюым, һаман мин хәтерлим, бәхетле юлларны бергә бәйлим. Елмаюым,
Дуслар, bu жайның ең музыкаль шарасы TNTV премияларын тапшыру тантанасы якынлаша. Сіз һәрберегездә әлеге шараның шаһиты була аласыз. Моның өчен экраннар каршына яхшы урыннарны алыгыз, ипле итеп утырыгыз һәм TNTV телеканалын кушыгыз. 20 август көнне иң грандиоз тамашаны карагыз. Әлегә премияның бер номинанты белән танышыйк. 5-нче урында Фәнил Ваккасов. Yalnızlık ağır idi, yüreğimde davul idi. Süyü bilen dünyama kötüp algan bәхет келді. Sen tabılgan şiirimde, tabıldım min canım üzümde. Мәхәббәт tatlı iken, yıldızlarda yaktı iken, dolkınlarda adaşmaz, yenişende bulan şilken. Vəğdə birdi köklərgə, ömürlərini birgə ötərgə. Siyem seni, kapkınına elektirdin minni. Hayretin var iken üstüne, yanına baram. Siyem seni, hayallarım şunda açtı minni. Мәңгілікке яратырға сені, yanında қалам. Hislerden uyarıp, mucizanı senden küttüm. Kubeysen deyip tatlarım, mina ol kız bule gittin. Мәңгі yaşa мәхәббәт, sen көкlerden bizge emanet. Hey, hey, hey. Siyem seni, kapkınına elektirdin minni. Hayretin var iken üstüne, yanına baram. Siyem seni, hayallarım şunda açtı minni. Мәңгілікке яратырға сені, yanında balam. Siyem seni, kapkınına elektirdim minni. Hayretin var iken üstüne, yanına baram. Siyem seni, hayallarım şunda açtı minni. Мәңгілікке яратырға сені, yanında balam. Хит-парадның 4-нче урынына да менеп җиттек. Биредә кызлар триосы Альбина Панаева, Анна Попова һәм Дилә Нигъматуллина. Җырчылар бу көннәрдә тукымалар кибетенә барганнар. Премия өчен образлар сайлаганнар икән. Дизайнер белән сөйләшеп тукыма, фурнитурлар алып, тегәргә дә биргәннәр. Күптән инде мондый ләззәтле хис тойган юк иде. Тамашачы өчен зәвыклы образлар әзерлибез ди кызлар. Алар өчесе дә экраннарда йөрәгеңне ишетмим диеп моңланалар. Başka işitmi, ol titmi isimimni.
Бар юллар чуалган Ялдан аяк ашы салганда Уалган мәхәббәттә Чакырма Чакырма Башка чакырма Йөрәк яшькә тулса да Дөньясы ярылса да Мөһим түгел ул күптәннән Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм Йөрәк яшькә тулса да Дөньясы ярылса да Сиңа күрсәтмәм Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм Кулларымны сабырлык бәйли Нык төйнәлгән җепләре Белсәң иде шундый ирекле тынлыкта Күперләрне бергә яндырдык Җылы таңны ялкынын Чакырма Чакырма Башка чакырма Йөрәк яшькә тулса да Дөньясы ярылса да Мөһим түгел ул күптәннән Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм Йөрәк яшькә тулса да Дөньясы ярылса да Мөһим түгел ул күптәннән Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм Йөрәк яшькә тулса да Дөньясы ярылса да Сиңа күрсәтмәм Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм Йөрәгеңне башка ишетми Популярлар эшлеген Илгәрәй ваклый. Илгәрәй концертлар юк дип уфтанып ятмый җәмәгать. Хуҗалыкта зур эшләр башкарып йөри. Менә беседкасын ясап бетергән, мунчасының да 60-70% эшләнелгән. Мишне түшәмгә чыгарып, түбәгә ялгыйсы һәм бассейн өлешен генә бетерәсе калган. Иҗатка кагылышлы яңалыклары да җитәрлек. Ә менә алар турында киләсе чыгарышларда сөйләрбез. Хәзер сүзне Илгәрәйгә бирәбез. Үзен тыңлыйбыз. Кеше бакчасы матур дип, өз бакчаңа таш атыма. Якыннарым арасында ышанычлы югалтыма. Шит бакчаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул.
Кеше бакчасына кереп, шит җимешкә кагылма. Ятлар тормышына кереп, сагыш булып ягылма. Шит бакчаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул. Йөрәген үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Шит бакчаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул. Йөрәген үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Минем сиңа бер йомышым бар. Бер егетне куркытып аласы иде. Ташла инде шул эшләреңне. Күпме була? Кайчан акылга утырасың? Үррәтмә мине, мин үзем беләм. Алынасыңмы? Алынам. Мин бит сине яратам. Шуны белтик җиде ятлар, ул бит синеке түгел. Кайгы хәсрәткә салырда, ут итәр җаныңны гел. Шит бакчаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул. Йөрәген үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Шит бакчаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул. Йөрәген үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Йөрәген үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Яр белән бәхетле бул. Булган хаталарым өчен гафу итегез мине. Икенче позициядә Рузилә Хәйретдинова. Рузилә өчен соңгы айлар хәл итүче булган. Ул бик күп уйлаган, анализлаган һәм тәвәккәлләп яңа өлкәгә чумган. Хәзер Рузилә бизнес-вумен, балалар кебек ачып җибәргән. Бу идея Рузиләгә көтмәгәндә генә килгән. Кызына килешле, сыйфатлы күлмәк таба алмый йөргән һәм инде ай сайын кибетләрдә озаклап изләнергә, сайланырга туры килгән. Рузилә Хәйретдинова тәмам туйган һәм үзе бу эшкә алынырга булган. Рузиләгә без уңышлар теләп калабыз һәм Ромашкалы клибын карыйбыз. Ромашка ташларын үзәмен, иң татлы сүзләремне тезәмен. Җилләргә эләмен, илтәсен беләмен.
Дуслар, Фәнил Галиуллинны котлый аласыз. Егет хәзер дипломлы специалист. Мәдәният һәм сәнгать институтын тәмамлаган. Татар факультетында белем алган, Салават Фәтхетдинов җитәкчелегендәге Татар эстрадасы кафедрасында укып чыккан. Кызыл диплом тырышлыгымның дәлиле. Мин моның белән бик горурланам. Эшкә керергә дә өлгердем. Мәдәният йортына урнаштым ди егет. Фәнилне дипломы, яңа эше һәм беренче урыны белән котлыйбыз. Абсолют лидер сезнең экраннарда. Яратсам да сине генә, өзелеп янып киеп, әрнетәсең йөрәгемне, китәмен инде диеп. Китәгенә күрмә, китмә, ташлама син җанашым, исләреңә төшәрмен бит, көнергә калмасын. Китәгенә күрмә, китмә, ташлама син җанашым, исләреңә төшәрмен бит, көнергә калмасын. Кешедән ким булмадыкла, яшәдек яши белеп, китә күрмә без бит әле, бәхетсез түгел иде. Китәгенә күрмә, китмә, ташлама син җанашым, исләреңә төшәрмен бит, көнергә калмасын. Китәгенә күрмә, китмә, ташлама син җанашым, исләреңә төшәрмен дип, көнергә калмасын. Белмисең җаныкаем, сөюләрем гомерлек, кемнәр сөяр икән сине, минем кебек өзелеп. Китәгенә күрмә, китмә, ташлама син җанашым, исләреңә төшәрмен бит, көнергә калмасын. Китәгенә күрмә, китмә, ташлама син җанашым, исләреңә төшәрмен бит, көнергә калмасын. Исләреңә төшәрмен дип, көнергә калмасын, үкенергә калмасын. Сез бу атнаның иң популяр җырларын һәм җырчыларын берләштереп торучы музыкаль кайма хит парадын карадыгыз. Минем исемем Назлы Гөлсөнгатова. Очрашырбыз.